Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Бөтен галәмне юктан бар кылучы, тәрбия кылучы Раббыбыз Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләрнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез, догаларыбыз булса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мубарак булсын Рамазан айларыбыз. Аллаһ Тәгалә шушы ике Рамазан арасында кылган изгелекләребезне кабуллардан әйләсә иде. Ике Рамазан арасында кылган гөнаһ-хаталарыбызны Аллаһ Тәгалә ярлыкаса иде. Һәм Рамазан аенда тотылган уразаларыбызны, укылган намазларыбызны, таравихларыбызны, укылган зикерләребезне һәм барча изгелекләрне Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән кабул әйләсә иде. Мубарак булсын Рамазан айларыбыз дидек. Чыннан да Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Шәһру Рамадан аллази унзила фихи ал-Куръан һудан линнаси ва байинатин минал һуда вал фуркан." Рамазан ае ул шундый мөбарәк айдыр ди. Ул айда Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримне иңдерә башлады. Белгәнебезчә, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримне Рамазан аеның 27 нче кичәсендә, ягъни Кадер кичәсендә иңдерә башлады. Һәм әйтте Раббыбыз Аллаһ Тәгалә, Инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Хакыйкатьтә без бу Коръәнне Кадер кичәсендә иңдердек. Һудәл линнас, шушы айда Аллаһ Тәгалә һидаят юлын күрсәтте. Һәм безгә шушы юлны аңлатты, бәян кылды. Барча кешелек йөзенә җиткерде. Һәм акны карадан аерды. Батылны хакыйкатьтән аерды шушы айда. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля шушы айда ураза тотырга безгә боера. Фәмән шәһидә минкумуш шахра фәльясумх диде. Менә шушы айга җитсәгез, шушы айны каршыласагыз, ураза тотыгыз, диде. Ай буе ураза тоту. Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең китабында әйтә тагын бер аятында: "Я әйюһәлләзина аману", эй иманлы бәндәләр ди. Барча иманлы бәндәләргә Аллаһ Тааля мөрәҗәгать итеп әйтә: "Эй иманлы бәндәләр, Кутиба алейкумус сиям. Сезгә ураза тоту фарыз булды, диде. Тиеш булды, диде. Кәмә кутиба аләлләзина мин кабликум. Сезгә кадәр булган кавемнәргә фарыз булган кебек. Ягъни сезгә кадәр булган халыклар һәм дә сезгә кадәр булган өммәтләр барысы да уразалы булдылар. Сез дә аерылып калмассыз, сез дә ураза тотыгыз, диде. Ураза тотуның төп максатын ачыклап, Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләалләкум тәттәкун. Шәт тәкъвалы булырсыз. Шәт Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез. Шәт гөнаһлардан ерагая башларсыз. Шәт изгелекләрне күбрәк эшли башларсыз. Шәт Аллаһ Тәгаләдән бераз булса да курка башларсыз, дип Аллаһ Тәгалә уразаның максатын ачыклый. Ягъни ураза ул ашау эчүдән генә тыелып тору түгел. Әлбәттә, ашау эчүдән тыелып тору ул уразаның әйтергә кирәк төп мөрәсиме. Әмма ләкин бу тышкы яктагы булган гыйбадәт. Ә эчке яктан ул начарлыклардан тыелу, начар сүзләрдән тыелу, сүгенүләрдән, гайбәтләрдән, ялган сүзләрдән. Бит әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, "Ман лам яда каулу зур фалейса лиллаһи хаҗатун ай яда таамаху ва шарабах." Әгәр дә кеше начар сүздән, ялганнан тыела алмаса, Аллаһ Тәгалә аның ашау-эчүдән тыелып торуда мохтаҗ түгел, диде. Ягъни ач тору гына булыр. Бүтән бернинди әҗер, савап, файда булмый. Шуңа күрә Рамазанның төп максаты җәмәгать изгелеккә омтылу, тәкъвалыкка ирешү һәм Аллаһ Тәгаләгә йөзебезне юнәлтү, аңа якынаю һәм барча нинди безнең менә күңелебездә, гамәлләребездә булган хаталар, нинди хаталар бар, шушы хаталарны төзәтү ае, төзәтү мәдрәсәсе дип әйтер идем. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм җәмәгать, сезнең белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның кайбер хәдисләре белән таныштырып китәсем килә. Әлбәттә, бу хәдисләр җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның тормышында булган яки берәр вакыйга, яки берәр хәл, яки пәйгамбәребезнең сүзе хәдис дип әйтәләр. Менә шушы хәдисләрне Пәйгамбәр саллаллаһу безгә ирештерде үзенең сахабалары аркылы. Һәм шушы Рамазан аендагы булган фазиләтләр һәм Рамазан аенда нәрсә эшләргә кирәклеге турында да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе безгә хәбәр бирде. Сезнең белән әле генә аятлар укып киттек Рамазан белән бәйле булган. Әмма ләкин бу аятлар мөхтәрәм җәмәгать Рамазанның һәм уразаның үзенчәлеген, максатын күтәрүче аятлар. Әмма ләкин Аллаһ субханаху ва тааля шушы аятларның дәвамнарында, әгәр дә сезнең белән карап китсәк, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәмән шәһидә минкумуш шәһра фәлиясумһ". Әгәр дә шушы айны каршыласагыз, ураза тотыгыз ди. Ва ман кана минкум маридан ау аля сафарин фаиддатун мин айямин ухар. Әгәр дә берәрегез авыру булса, әгәр дә берәрегез сәфәрдә булса, ул вакытта сезгә ураза тоту тиеш түгел. Ягъни сәфәрдән кайткач, терелгәч, сырхаудан арынгач, ул вакытта инде ничә көн калдырдың, шул көннәрне каза итеп тотасың. Аллаһ Тәгалә әйтә, юридуллаһу бикумул юсра. Сезгә Аллаһ Тәгалә җиңеллек тели. Ва ла юриду бикумул усра. Сезгә Аллаһ Тәгалә авырлык теләми диде. Инде Аллаһ Субханаху ва Тәгалә үзенең китабында Шулай ук фидия садакасы турында да безгә әйтә. Бу да инде, мөхтәрәм җәмәгать, Коръәни Кәримдә килгән аять дип әйтәсе килә. Менә шушы аятләрдә Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә ди? Ягъни, әгәр дә ураза тота алмасагыз, әйяма мә'дудат ди. Бу санаулы көннәр ди. Санаулы көннәр. Ягъни 30 көн генә. 60 көн дә түгел, бер ел да түгел, санаулы көннәр. Әгәр дә сез берәрегез ураза тота алмый икән, сәфәрдә була икән, авыру була икән, соңрак тотырсыз ди. Терелгәч, сәфәрдән кайткач. Ә инде бар шушындый кешеләр, кем ураза тота алмый, ниндер бер э, даими авыруы сәбәпле яки дәвала алмаслык дәрәҗәдә булган авырулары сәбәпле. Инде Аллаһ Тәгалә аларга әйтә: "Ва алаллазина ютыйкунаху фидьятун тааму мискин". Алар ди мискиннәрне ашатырга тиеш. Көн саен бер мискинне ашатырга тиеш. Ягъни, менә бүгенге көндә бер мескенне ашарлык күпме акча кирәк? Якынча 200-300 сум акча кирәк. Менә бер мескенне ашатырлык фидия садакасын бирергә кирәк. Әгәр дә син ураза тота алмыйсың икән. Ва ан тасуму хайрул лакум. Әлбәттә инде ураза тоту хәерлерәк ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә авырлык теләми, җиңеллек тели дидек. Хәзер инде җәмәгать сезнең белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләре белән таныштыруга күчәбез. Ан Аби Һурайра радыяллаһу анху кал, Кала Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Абу Хурайрадан риваять ителә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Калә Аллаһу азза вә җәл, Аллаһ Тәгалә әйтте икән. Бу кодси хадис. Ягъни кодси хадис Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән сүзе, ләкин мәгънәсе Аллаһ Тәгаләдән. Ягъни бу Аллаһ Тәгалә әйткән сүз. Куллу амал ибни Адам. Бөтен гамәлләр Адам баласы үзе өчен эшли. Куллу амалин ли ибни Адам ләһу. Ягъни бөтен изгелекләрне адәм баласы үзе өчен эшли. Илля сиям уразадан кала диде. Фа иннаху ли ва ана аҗзи бихи. Чөнки ураза ул минеке һәм мин аның әҗерен үзем бирермен, диде. Бу хадисның мәгънәсенә керешәсем килә. Беренче чиратта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Анна сиям яхтассуху Аллаһу Тааля мин байни саирил а'мал". Аллаһ Тааля шушы уразаны башка гамәлләрдән ничектер аерып куйган. Хусуси бер гамәл кылган. Лианнаху, ягъни бу ураза, чөнки бу ураза а'замул ибадат итлакан. Бу бөек гыйбадәтләрдән санала. Фаиннаху сиррун байнал инсан ва раббу. Чөнки бу кеше белән һәм аның Раббысы арасында булган бер сердер ди. Ләннәл инсан ла ю'лам иза кана саиман ау муфтиран. Дөреслектә кеше бит инде кайвакытта белми, бу кеше ураза тотамы, юкмы. Аны теге рия кылып булмый, күрсәтеп булмый. Әйе, намазны күрсәтеп була. Хаҗны күрсәтеп була, сәдаканы да күрсәтеп була. Уразаны күрсәтеп булмый, ул яшерен гамәл. Әллә син почмакка барып шунда ашап киләсеңме? Әллә син базга төшеп катык эчәсеңме? Аны беркем күрми. Әмма ураза әйтәсең килә, шундый гыйбадәт адәм баласына күренми торган һәм адәм баласы аны белми торган гамәл. Бу кеше һәм Раббысы, ягъни Аллаһ каршында, Аллаһ белән кеше арасындагы булган бер серле гыйбадәт дип әйтәсе килә. Шуңа күрә җәмәгать Аны Аллаһ Тәгалә әйтте, "Әнә әҗзи бихи", аның әҗерен мин үзем бирермен диде. Икенче бер риваяттә Куллу амал либни Адам юдаaf. Ягъни һәр бер гамәл адам, һәр бер изге гамәл адам баласы кылган арттырыла. Аль-хасанату би ашри амсалиха. Ягъни бер изгелек 10 изгелек итеп бирелә. Берәр изгелек кылдыгыз икән, 10 изгелек итеп Аллаһ Тәгалә бирә. Иля саб'ати ми'ати ды'ф. Ягъни 700гә кадәр Аллаһ Тәгалә арттыра. Ләкин уразадан кала ди Аллаһ Тәгалә. Чөнки ураза ул минеке һәм мин аның әҗерен үзем бирермен диде. Кыямәт көнендә мөхтәрәм җәмәгать Кыямәт көнендә, мөхтәрәм җәмәгать, рәнҗетелгән кешеләр булыр, гайбәт сөйләнгән кешеләр булыр. Әйе, кемдер хакын урлаган, талаган, кыйнаган кешеләр булыр. Синең тарафтан. Алар килерләр Аллаһ Тәгаләгә зарланып, Аллаһ Тәгалә әйтер икән, изге гамәлләрен алыгыз. Намазларын да алырлар, хаҗларын да алырлар. Әйе, садакаларын да алырлар, ләкин уразаны ала алмыйлар дип әйтәләр галимнәр. Чөнки ураза Аллаһ Тәгалә әйтә, ул минеке һәм аның әҗерен дә үзем бирермен. Чөнки бу серле гамәл. Аллаһның колы һәм Аллаһ Тәгалә э, арасындагы булган бер серле гамәлдер. Хадисның дәвамында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Фәиза кана яуму саумин ахадукум фала ярфус ва ла ясхаб." Әгәр дә Берәрегез уразага керә торган булса, начар сүз сөйләмәсен, әрләшмәсен, талашмасын, начарлык кылмасын, диде. Ва ин саббаху ахадун ау каталаху. Әгәр дә берәрсе теге талаша башласа, сугышырга тотынса, сүгенә башласа, әрләшә башласа, сез ул кешегә әйтегез, инни саим, хакыйкатьтә мин уразада, Мин талашмыйм, мин сугышмыйм, мин әрләшмим, мин сүгенмим, мин конфликтка кермим. Бетте, мин бүген уразада, миңа тимәгез. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте, Аллаһ белән ант итәм диде. Хулуфу фәмми саим атьяб индаллаһи мин рихил миск. Дөреслектә ураза тотучының авызыннан чыккан ис, без беләбез, ул ис бик тәмле түгел инде. Әмма ләкин менә бу ис Аллаһ Тәгаләгә күпкә сөйкемлерәк мин рихил миск, хушбуй исенә караганда, ди. Инде Аллаһ Тәгалә шушы сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын. Рамазан уразаларын бәрәкәтле кылсын. Көч, куәт, сәламәтлек бирсен. Киләсе очрашуларга кадәр, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.